Экрен башлап җибәрик, хөрмәтле коллегалар, исәнмесез, барчагызга да хәерле көннәр. Без инде эшебезне дәвам итәбез һәм инде бүгенге түгәрәк өстәлебезне башлап җибәрәбез. Түгәрәк өстәлебезнең темасы татар музыкаль жанрлары һәм аларның бүгенге халәте. Бүген безнең галимнәребез безнең белән биредә, онлайнда, һәм инде мин хәзер алар белән таныштырып китәм һәм аларга сүзне бирәм. Беренче сүзне бирәсем килә Юсупов Фәрит Юсуп улына, филология фәннәре докторы, доцент, Татарстан Республикасы Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының баш фәнни хезмәткәре. Рәхим итегез. Хөрмәтле иптәшләр, исәнмесез? Аллага тапшырып, без инде бу эшне башлап җибәрик. Бу бик кирәкле җыелыш дип мин саныйм, чөнки халыкның тормышында аның рухи дөньясы, рухи мәдәнияте бик зур роль уйный. Шуңа күрә бу теманы шушы дәрәҗәгә күтәреп, шушы чыгышларыбызны һәм фәнни фикерләребезне халыкка җиткерүдә ярдәм иткәнегез өчен сезгә зур рәхмәтләр әйтәм. Мин үзем турында бер генә мәгълүмат биреп китәм. Без Талгат Нәбиевич белән карап утырам, аны сәламлыйм. Без Казан дәүләт университетында гомеребез буенча эшләдек. Аңа хәтле мин әле Алабуга педагогия институтында чит телләр факультеты деканы булып эшләгән идем. Бераз мин чит илләрдә эшләп кайттым. Һәм бөтен гомеремне, шулай булуга карамастан, бөтен гомеремне татар телен һәм татар халык авыз иҗатын өйрәнүгә багышладым. Беренчедән, татар халык авыз иҗатын өйрәнү бик күп гасырлардан, бик күп еллардан бeri дәвам итә. Аның башлангычы итеп без Василий Васильевич Ратовның хезмәтләрен күрсәтәбез. Ул Германиядә Берлин университетын 18 яшендә тәмамлап, Россиягә килә һәм аның бөтен максаты Себер татарлары арасына килеп, анда аларның мәдәни тормышларын, мәдәни байлыкларын, рухи байлыкларын өйрәнергә тели. Ләкин ул бик зур кыенлыклар белән анда барып җитә Себер татарлары арасына. Чөнки Россия ул гомергә ябык бер дәүләт булып яшәп килә, ул әле дә шулай. Һәм аңа шул вәгъдә биргән булсалар да, күпмедер айлар буенча ул акчасыз, Санкт-Петербургта яши һәм бары тик үзенең Германия ватандашлыгыннан ваз кичеп, Россия ватандашлыгына кабул иткәннән соң гына аңа Себергә китеп, Себер татарларын һәм анда булган башка төрки халыкларны өйрәнүгә рөхсәт бирелә. Бер 5-6 ел буенча Себер татарларын өйрәнә һәм 1856 елны беренче Германиядә, Лейпциг шәһәрендә, аннан соң Санкт-Петербургта аның беренче хезмәте булса да, әле фәнни тәҗрибәсе булмаса да, аның история сибирских татар һәм его образцы народной литературы дигән китабы басылып чыга. Бу беренчедән әле Россиягә да чыкканчы ук Германиядә һәм Европада бик шундый соклану уята. Чөнки бер татарларына түгел, гомумән татар халкын Европада иң варвар, иң вәхши халык итеп кабул иткән бер заманда, монда аларның гаҗәеп зур рухи байлыклары тупланып бирелгән һәм кайбер мәкаләләрдә әйтелә. Себер татарларының иҗатында бирелгән дастаннар, алар үзләренең яңгыраушы һәм куелган мәсьәләләрне халыкның үз халкы өчен тырышкан батырлары турындагы дастаннар ул грек дастаннарына тиңдәш дип әйтелә. Ничек инде шундый теге 7 башлы, 6 аяклы татар халкы шушындый әйберләргә сәләтле булган һәм димәк, монда булган татарлар турында булган барлык моңа кадәр булган язмалар һәм сөйләүләр барысы да алдау икәнлеге ачыкланды дип әйтелә.
İn birinci bulup basılıp çıkan bu Türkiye halklar arasında da Rossiyada da chet eldə də basılıb çıxan bu xidmətdə bir күп orunlu dastanlar aldı. Dastanlar bilgənligizcə ул халык тормышындагы искиткеч әһәмияткә ия булган вакыйгаларны киләчәк буыннарга bilsin өчен аны чәчмә стиль белән дә һәм шигъри стиль белән дә халыкны рухландыра торган, халыкның рухына туры килә торган итеп, сокландыра торган итеп яза торган язылган алар халык авазы җиткәрләр. Менә бу батырлар бу дастаннарны мен хәзер Ратловның китабын өйрәнеп чыкканнан соң аны түбәндәге төркемнәргә карарга булдым. Ул беренчедән батырлар турында, богатырь батырлар һәм борынгы төрки телдә әйтсәк, алыплар турындагы дастаннар. Һәм бу алыплар турындагы дастаннарның бер шундый кызык үзенчәлеге бар. Алар burunғы Türki çordan kilgen şunday halk icadı örnekler bulup durur. Çünkü hatta anda batırlarının Türk heroylarının isimleri de Türkçe türü. Ya bulmasa o Koreyce, ya bulmasa o Japonca, ya bulmasa o isimler Kıtayca. Demek bu kursede bu dastanlar bir burunғы çorlarına kalır. Менә бу сезгә алып килгән китабында бу 4 томны без шушындый Себер татарларының халык авыз иҗаты үрнәкләрен җыеп, шушындый 4 томны без хезмәт бастырып чыгардык. Моның бу 4нче томы музыкаль мирас дип атала. Музыкаль мирас дигән бу китапның бер үзенчәлеге шунда ки, монда борынгы дастаннарның инде без ишетеп беләбез, кайбер язмалардан да беләбез, аларның булган сөйләмә текстлары, сөйләмә формасы һәм музыкаль җыр белән башкарыла торган элешләре булган. Менә бу дастаннарда безгә шушы кайберләрнең әлбәттә аны бөтенсендә шигырь белән һәм текст белән үрелеп бармыйлар. Кайберләренең музыкаль yazmaların bizge bizim taraftan da yazıp alırga nasip buldu hem şuşu ülkede işlevçi bizden dostumuz örnekli folklorist Flora Vahap kızı Ahmet Urmancı yazmalarını faydalandı. Flora Vahap'ın özünün tuğan yağı anı Sibir yerleri, toprakları hem Sibir Künbatış Sibir'nin tümen ülkesindeki saz Tatarları yaşaytırgan jirde yaşaylar. Hem şunluktan ana 1970 yıllarda şu dastanların sıngı yangıraklarını yazıp alırga nasip bulgan. Bu elbette Flora Vagap'ın folklorçı olarak da zorunlusu hem bu bizning xalqimiz ishida zo'r ahamiyatga ega bo'lgan voqea bo'lib turadi. Mana shunday dastanlardan aytar edim, eng birinchi turkiy chorga qaragan dastanlardan unda injik olib dastani, jastay mingga var edigiz Qadish Margan, Qara Kupel, Altayın Sayın Suma, Yurtdüşlük Akkıda. Менә шуларның арасында бу иң борынгы дастаннар дип аталалар. Шуның Алпамша дигән дастаны буенча аның 7гә якын вариантларын без таптык. Мин һәм Флора язган вариантлар, язып алган вариантларны һәм ул безнең татар фольклорының folkloristikasының бик зур уңышы дип мин уйлыйм. Чөнки әгәр дә бу шушы дастаннар Alpamışlığına da yazmalar, müzikal yazmaların biz yoğaltkan olsak, biz onu nişik yangaragan, nişik bulgan, nişik bu halka tesir etken deyip, onun işlerine nişik bulgan, bu jırlarda o nerse turunda jırlanan degenlerini hiç ne bilme kalkan bulur. Alpamışa, Alpamış,
Ул үзе дә исеме дә күрсәтеп торган исемнән үк күренгәнчә, ул алыплар турында һәм алыпларның да алыпы булган. Иң көчле bu Türkiye halklar arasında, Türkiye kavimler arasında güçlü alıp bulgan, alpamış bulgan. Ol, ne bileyim, o yılda ümmileştirgendir, heroylar ümmileştirgen obrazlar. Hem anın halkın saklamış, hem özünün fizik güçün, hem halkını iştirap alıp, düşmanlarga karşı tıra alırlık dereceye getirgen kişi turunda söylengen bir zor tarihi bu dastan. Bulan bizden batarlar turundağı dastan dep aytабыз, lekin bu bұрынғы zamanda halklar alıp bargan öz bilen Sibir tatarları ya bolmasa bütün Türkiye halklar özlerinin vatanları hem halklarını saklap kalı için özlerini de kızganmışça, hatta ölümge barıp jeterlik derecede kişi koygan, soğuşkan hem şol soğuşlarda jеңip чыккан батырлар турында сөз алып бара. Hem dastanlarda da şu вакыттагы иң борынгы Türkiye zamandan килеп безнең бүгенге хәлгә килеп җиткән dastanlarda da халыкларның иң нечкә хисләре ул гаилә. Ул аның әти-әнисе, ул аның бик якын бер туганнан туганнары. Я булмаса үзләренең белән теге күңеле төшкән кызы, өйләнгән хатыны, балалары турында аның шигырьгә салып, мөрәҗәгате бирелгән. Менә минем шуны күрсәтәсем килә. Бу монда инде аның тегенче яңгыравын без аны әйтә алмыйбыз. Мәсәлән, менә бу Алпамышның беренче варианты. Карагыз, ул ничек мотор итеп бирелгән. Аның төрле вариантлары бар. Hem bunda bu vakıtını alması minanı bir kesin kilse de okurga icret etmeyeyim çünkü vakit bizge elinde tutmaykeni bilgili. Düp basqanda ay olmaydın sen. Şol sıntanlara, şol zinlarga kilgen idin mi? Mergen salıvın. Merçen soluğum, ay hay kındarım, öpte ay kındarım sensiz. Ne kadar ne şekilde müracaat eder, özünün hatanına, özünün suygenine. Şunda tağın, şunusunu da aytıp gittik tarihi dastanlardan İdigey biyine aytasım kile, o İdigey dastanı, İdigey pi diye batalı o Sibir Tatarlarında çünkü pi Anın idegeyine tugul, anın biyi kendine basım yasalanması. Tuktamış durumdağı dastanlarının. Hem bunlar arasında ağın bir acayip üzüçerekli dastan var, o Burihan. Burihan dastanı, o Mongollar zamanında, Altın Orda çağrında icat edilgen dastan. Hem şunsa Mongollar özlerinin askerleri hem özlerinin algan yerlerinde topraklarını özlerinden san idarəçilərini öz Mongol nesilinden yine Mongol xanlı olan kişilərə yine rüxsət edir. Mənə nindidir yok öyle Burihan degen kişi Orta Aziyadan, direkt de Bukhara'dan, Sartlardan gelip şu Sibir Tatarları arasında şu topraklarının hocası, idarəçisi itib bilgilengen olgan. Bu bir sirah hal. Lakin iş nese bile tamamlana, bu sirah hal bunun tiresinde Sibir Tatarlarına da hem Sibir'e kilgen köpüne Orta Azya halklarının vekilleri toplana. Çünkü bari Burihan'a gına silep bula alarının işki ihtiyaçlarını hem şu ağır hallerin ya bulmasa nindidir bunlar kengeş gerek bulgan vaqtda Burihan'a gerek hem Burihan alarını her vaqtda kabul eder hem alarını özünün yine problemler bilen kaldırmıyor. Şu sırada bu haller Mongollarga uçamıyor. Batıhan bu vaqtda bunlar 1200'den 40'ncı yıllar bu Avrupa'da hazırki narsa bilen aytsak
territorial isimler bilen etsek, bu Serbiya topraklarından olan. Şu topraklardan Dunay yılgaları geçip, bu 12 bin askeri bilen Kirim'de kayta Sibir'e, hem şu bütün kişi aldığında Burihan'ı asıp öteye. Hem halk bana elbette bir karşı bular. Çünkü anın Burihan bana kendi özünün kardeşlerine de tanıp karıyor. Lakin ne kadar yine tırışsalar da bunu Mongolar dizgine kulga tıra almıyorlar. Anı özüne iki bir doğan ağası Mongollarga satıp verir. Halk ona titrene. Hem şuna bağışlap gacayip de güçlü, gacayip de müzikal bir dastan. Hem hazır 6-7 asır uzgan şolar ihtibar ettiği. Şu dastanın ki bu halk elde bulsa Burihan'ın sağına, Burihan'a rahmetli bulduğunu bildirir. Bunda da şu Burihan dastanının en birinci bulup yazıp almışsa o Ratov. Lakin Ratov özü de anlamayı, turunda, nerse turunda bu halkın sıklanığı, halkın yılağı, sıktağı, hem halkın ana rahmetler edip, her vakitte şu dastanları ileri bilen meclislerde cırlap ana iskalularına o acayip bir vakıya kabul eder. Hem 6 asır, 7. asırga kirgan vaqtda şu dastanlar bizning do'stimiz o'rnakli alim Flora Vagapova Ahmet bu o'rmonchi yazib oladi. Muzikasi bilan yazib oladi. Hem şu dastanlarni siylevchi abilar, şu dastanni bilgan boboylar, hatto er o'rtak kishilari u vaqtda 1972 yillarda ali esan. Benim özüme mesela Alpamış, ondan sonra Ak Köpek dastanların 67 yıllarda Flora Hatro binanı tenler boyunca da elektrikler o vakitte yok. Avullarda bir zor cırtqa jıyılıp, şu dastançı deb atalab, Çeçen deb de aytaylar. Şusunu söylеген vakitte halkı ah deb her bir sözün jiplep, yetip, özünün hisen bildirip oturgan vakidalar. Mine hazır men şunu aytırga keldim. Demek dastanlar vaqtda biz uzgan deymiz. Uzgan miken. Eli 1970 1980 yılda da men Saz Tatarlar Laytamak avulunda şu dastanlarını kisek musikal başqarı için yazıp algan edim. Demek sizge mene aytasi kelgenlerim de şu. Orada hazır mine dastan degan söz sizin kulağınıza. Ol mene belkim sizin avlunuzda, lakin avullarda dastan degan bolsa, yerinde de bolsa batırlar turunda bolgan sözler, kupletlar, indi de bolsa tekstlar, söylevler saklangan siz bilirge to'g'ri keladi. Mana shunday sharoitda menga bek ig'tiborli bo'larga tiyish. Siz ham biror nechta yangrashini aytib bo'lmaydi. Falan etib bo'lmaydi. Falan degan so'rovlar bilan siz murojaat etib, agarda siz bir 4 kuplet so'zning jirin muzikasi bilan yozib olsangiz, ya bo'lmasa tekstni ko'pmi mumkin shuni xatda yozib olsangiz, bizning tatarlarning madaniy turmushuna, madaniy boylig'ina, ruhiy boylig'ina zo'r ilishtirgan bo'lasiz. Bu kitobda tag'in dastonlar bo'yicha muhabbat dastonlari to'g'risida da so'z bor. Endi muhabbat dastonlari to'g'risida ilarga mumkin. Muhabbat Yusuf Züleyha Sibir tatarlarida da büyük keng taralgan. Lekin Yusuf Züleyhaga qaraganda da Tahir Zıhra dastani halk ko'ngilida eli de bo'lsa, Farid Yusufovich, g'afur etarsiz, bizning vaqtimiz chekli. Men endi butun g'olimlarimizga berar edim. Berasiz 2 minut vaqtim. Ruxsat etingiz. Hem ikinci bo'lib etib menda to'y yilolari men aytib ketasim. Mana bu kitobda bor, aning shusha notalari berilgan to'y yilolari, to'yni o'zdiri bo'yicha
Сезгә монда тыңлаучылар миңа әйттеләр, клуб, культура хезмәткәрләре дә катнаша дип. Сез үзегезнең эшегездә аңа да игътибар итегез, аны да язып алыгыз. Һәм аннан соң мондагы бик кызык көйләрдә ул солдат җырлары. Ул безнең татар фольклорында ул хәлләр таралмаган, ләкин алар исән икәннәр. Димәк, безнең теге татар фольклоры ул сүнүгә бармый. Татар фольклористикасы моны бик уяу күзәтеп бара. Һәм безнең киләчәк эшебездә галимнәр генә түгел, авыл клубларының мөдирләре, культура эшлеклеләре, безнең укытучыларыбыз моңа бик игътибарлы булып, халкыбызны һәр бер инҗе бертеген алар белеп, язып һәм саклап калырга ярдәм итәргә тиешләр. Әлбәттә, халыкның иҗаты турында, аның мәдәни, рухи җәүһәрләр турында сүз алып барырга бик зак итеп, бик тәфсилләп сөйләргә булыр иде. Ләкин шулай булса да, шундый мөмкинчелек булып, сезгә мөрәҗәгать итәргә миңа мөмкинчелек биргәнегез өчен мондагы оештыручыларга, һәрберегезгә сезгә бик зур рәхмәтләрне белдерәм. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Рәхмәт бик зур сезгә, Фәрит Йосыпович. Хәзер инде сораулар булса, ахырдан аларга әйләнеп кайтырбыз. Ярыймы? Мин инде хәзер киләсе галимнәребезгә күчәм. Түгәрәк өстәлебезне дәвам итәбез. Һәм инде әйтеп китәсем килә, регламент буенча шул 15 минут һәрбер галимгә, ярыймы, алайса вакытыбыздан чыгачакбыз. Хәзер инде сүзне бирәм мин Макаров Геннадий Михайловичка, сәнгать фәннәре кандидаты, Нәҗип Җиһанов исемендә Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Геннадий Михайлович, рәхим итегез, сүз сезгә. Рәхмәт. Ишетеләме? Ишетелә. Хәерле көн, түгәрәк өстәлдә катнашучылар. Бу конференция безнең түгәрәк уен конференция фестивале кысаларында бара. Бу бик әйбәт күренеш, чөнки моңа чаклы без турыдан-туры сөйләшәдик, очрашадык. Түгәрәк уенда музыкантлар, җырчылар, төрле музыка коралларында уйнаучылар белән без әңгәмәләшә идек. Инде хәзер безнең менә мондый формада күрешү, анысы да бик шөкер. Мин әйтер идем, без барыбер бу түгәрәк өстәлдә түгәрәк уен турында күбрәк сөйләргә. Һәм дә инде безнең темабыз ул музыкаль жанрлар. Менә шул музыкаль жанрлар турында да сүз алып барырга кирәктер. Мин әйтер идем башта ук шулай дип. Безнең түгәрәк уен ул һәр ел сайын татар халык музыкасын барлау җыена. Ул безнең җыен дигән сүз, ул безнең ырулар җыелып, берсе белән берсе күрешеп, сөйләшеп, һәм дә үзебезнең музыкаль кыйммәтлекләребезне яңадан искә төшереп, барлап, халык җырларын җырлаучыларны һәм дә уенчыларны хөрмәтләп, яшьләрне тәрбияләп, алдагы көнгә планнар кора торган ул үзенә күрә бер җыен корылтай. Без менә мин һәм дә менә Алсура Шутыны шулай ук менә монда әле сөйләр. Инде 12 ел дәвамында төрле менә жюриларда, түгәрәк уен фестиваленең жюриында да катнашып, күп кенә коллективларны күреп, белеп, алар өчен сөенеп яшәдек. Аларның уңышлары булса, яисә аларның сораулары булса, без алар белән үзебезнең тәҗрибәләребез белән уртаклашып яшәдек.
бүгінгі көндә дә менә шул түгәрәк уенда булган традицияларны дәвам итәсе иде. Чөнки ул бик кирәкле, бик уңай күренеш булды һәм дә булыр дип өмет итәргә кирәк. Анда безнең эшебез нидән гыйбарәт иде? Беренчедән, без татар халкы ул бит күп әйтәләр, күп милләтле татарлар дип. Ну, алай гына дип әйтеп булмый инде, ул күп этник төркемле халык. Димәк, без чынлап та түгәрәк уенда төрле төбәктән килгән музыкантлар белән күрештек, очраштык. Менә шул исәптән без беләбез бүгенге көндә инде менә Себердәге хәлләрне, Себер татарлары кайсы юнәлештә ничек итеп үзләренең музыкаль тамырларын саклый. Астрахан татарлары ничек итеп үзләренең музыкаль тамырларын саклый. Безнең түгәрәк уенга шулай ук Кырымнар килә иде. Кырым татарлары белән аралашу шулай ук безнең өчен бик күңелле булды. Моннан тыш, инде Урал якларыннан килеп үзләренең һөнәрләрен күрсәтәләр иде. Ул Перемнән килеп, әлбәттә, безнең башка этник төркемнәр турында да әйтергә кирәктер. Менә, мәсәлән, biz Мишәр дибез, кайберсе әйтә, ул бит инде шул ук татар ди. Әлбәттә шул ук татар. Әмма ләкин аның бит җирле үзенчәлекләре бар. Без шулай ук җирле үзенчәлекләрне дә сакларга тырыштык. Бу әлбәттә кагыла керәшеннәргә дә. Бер генә түгәрәк уенда да керәшен катнашмый калмады. Бер генә түгәрәк уенда да нагайбәкләр катнашмый калмады. Бер генә түгәрәк уенда да безнең бер генә этник төркемне дә онытып калырга без тиеш түгел идек. Һәм ул шулай булды да. Чөнки алдагы көндә, әгәр дә без җирле үзебезнең диалектларыбызны, музыкаль диалектларыбызны онытсак, без кем булып калабыз? Кәнсәләр телендә сөйләшкән һәм дә композиторлар җырын гына җырлаган бер милләт булып калабыз. Алай булырга тиеш түгел. Бу бездә алдагы көндә менә монда безгә безнең бу түгәрәк өстәлдә катнашучыларга мөрәҗәгать итәм. Безнең түгәрәк уенга һичшиксез үзегезнең җирле көйләрне, җирле сөйләштә, җирле кием белән, шул якка хас кием белән килеп җырласагыз, сәнгатегезне күрсәтсәгез, үзегезнең һәр төбәкнең милли музыкаль, этник музыкаль тамырларын сакларга кирәк. Менә шундый безнең теләкләр һәм дә бу теләкләр әкренләп чынлап та гамәлгә дә аша башлады. Иң баштагы түгәрәк уенга килгән коллективлар эстрада көйләрен җырладылар. Ярамый дигәч, алар әкренләп борылдылар, үзләренең төбәкләренә хас көйләр белән килә башладылар. Һәм дә без аларны һичшиксез хупладык. Һәм дә алдагы көндә алар инде йөзләре белән борылдылар нәкъ җирле үзенчәлекләргә. Бу әлбәттә безне сөендерә, алдагы көндә дә ул шулай булсын иде. Безнең инде тагы бер юнәлеш, матур гына юнәлеш булды ул. Түгәрәк уенда алдагы көндә дә шулай булсын. Без инде югалган традицияләрне яңадан тергезү юнәлешендә дә эш алып бардык. Мәсәлән, гөсләшүләр юк иде дип әйтергә була. Алар аерым-аерым инде берничә әби исәнли алар, бүгенге көндә менә түгәрәк уенда гөсләшүләр турында сүз алып баргач, гөсләшүләр ансамбльләре дә барлыкка килде. Һәм дә ул һаман да ныгый бара. Әле иң беренче түгәрәк уенда ул Кулатка авылында булды. Анда менә мин үзем дә
güslelер, думбра, танбурлар алып килдем, алар турында сөйләдем. Чөнки ул безнең инде юкка чыга барган борынгы музыка коралларыбыз. Димәк, бүгенге көндә без шулай ук түгәрәк уенда безнең урта гасырларга хас бәйтләр, мөнәҗәтләр көйләп, касида, газәл булсын, рубаи, менә ул жанрларны һичшиксез менә шул яңарыш һәм дә тергезү традицияләрендә дәвам итәрбез дип уйлыйм. Әлбәттә, түгәрәк уеннарда Казанда гына түгел, төрле төбәкләрдә дә безнең музыкаль фольклор, бию, музыка кораллары турындагы төрле басмалар дөнья күрә. Аларның презентацияләрендә без матур итеп үткәрә идек. Алдагы көндә дә мин түгәрәк уенга килүчеләр, катнашучыларга шулай ук мөрәҗәгать итәм. Алып килегез үзегезнең булган язмаларыгызны, чыгарылган брошюра, китапларыгызны, алар да безнең гомум татар милли хәзинәбезгә керсеннәр иде. Әлбәттә, мин инде әйтер идем, түгәрәк уен безнең өчен, милләт өчен ул үтә әһәмиятле, үтә кирәк фестиваль. Менә мин күреп торам, мәсәлән, мәгайбәтләр килделәр, катнаштылар, күрделәр дә, үзләре дә шундый ук фестиваль төзеделәр. Инде алар бүгенге көндәге Чиләбе өлкәсендә үзләренең шундый фестивальләрен оештыралар, һәм дә ул бик зур матур казанышлар алып килде үзе белән. Шулай ук Себердә. Әлбәттә, Себер татарларының музыкаль фольклоры һичшиксез искиткеч бай. Әмма ләкин алар әле һаман да Казанны кабатлый. Кирәк Казанны кабатларга. Әмма ләкин инде үзегезнекен чынбарлык итеп тергезергә дә кирәктер. Чөнки Себер татарлары ул безнең төрки дөньяга булган бик матур бер күперебез. Алар безне алтайлар белән, тугалар белән безне ул бәйли торган безнең этник төркемебез. Инде булай гына әйткәндә, менә бу безнең түгәрәк стель артында сөйләшүләрдә мин төп фикерләремне әйттем. Бәлки без катнашучылар да тагы үз фикерләрен әйтер. Чөнки без монда фикер алышыр өчен килдек, күрешәбез, сөйләшәбез. Алдагы көндә бергә булыйк, аралашыйк һәм дә үзебезнең тел тамырлары гына түгел, әлбәттә милли этник музыка тамырларыбызны да саклыйк. Минем әйтер сүзләрем шуның белән тамам. Юлия. Геннадий Михайлович, бик зур рәхмәт. Барысында бик дөрес әйттегез. Чынлап кына әйткәндә, менә сез инде безнең Түгәрәк уен фестиваленең да гел жюри әгъзасы буласыз. Һәрбер елында һәм инде төрле мастер-класслар уздырасыз. Күп кенә катнашучылар да сезне беләләр, әлбәттә. Әле сезнең белән очрашырбыз, әлбәттә, иртәгә түгел берсе көнне бугай безнең программа буенча сезнең белән тагын очрашу көтелә. Анда әле инструменталь музыка буенча кабат сөйләшербез сезнең белән. Һәм инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Мин инде сүзне дәвам итәм, һәм инде сораулар булса, без түгәрәк өстәл ахырында аларны яңгыратырбыз. Катнашучыларга әйтеп китәсем килә, безнең чат бар Zoom-да. Сорауларыгыз булса, шунда яза торыгыз. Без инде аларны түгәрәк өстәл биткәндә барсында аларга җавап бирергә тырышырбыз. Хәзер инде мин
Sözünü birəsim kilə Алсу Рашидовна Еникееваға, педагогика фәннәре кандидаты, профессор, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының этно-сәнгать музыка белеме һәм иҗат кафедрасы җитәкчесе. Шулай ук Алсу Рашидовна безнең жюрида һәр ел сайын түгәрәк уенда һәм инде үзенең дә фикерләре белән ул да уртаклашып китсен иде. Алсу Рашидовна, сүз сезгә. Исәммесез, кадерле дуслар, мин сезне бөтенегезне күрергә бик шатмын. Сагындык инде түгәрәк уеннан без. Лилия әйтте инде, мин түгәрәк уенда күптән, беренче түгәрәк уенда гына булмадым мин, ул Искакулаткада булды. Ләкин 10-нчы түгәрәк уенда Искакулаткада булганда мин анда катнаштым. Шуның өчен Түмәндә дә, Екатеринбургта да, Самарада, Пермдә, Ешкаралада да булдым. Бик күп коллективларны күрдем. Бик сөендем шул коллективларга карап, горурландым. Күптән инде шундый фикер бар иде безнең мәдәнияттә. Татарстанда, татарларда фольклор юк дип әйтәләр иде үткән гасырда. Юк фольклор татарларда, бер нәрсә дә юк дип. Нәрсә күрсәтте безгә түгәрәк уен? Түгәрәк уен безгә күрсәтте. Татарларда фольклор бар икәнен. Бөтен нәрсә бездә бар, җырлар да бар, уен кораллар да бар, йолалар, бәйрәмнәр, уеннар, бөтен нәрсә бар. Сүз фольклорада бик күп. Бик күп безнең борынгы рәвиятләр, легендалар, бәйтләр, мөнәҗәтләр белән без бик бай икәнен күрдек без рәхмәтле итеп түгәрәк уен фестивальга. Менә бу фестиваль кайчанда барсам, мин анда бер мастер-класс уздыра идем. Ул мастер-класс бәйләнгән иде фикер белән, ничек безгә безнең борынгы йолаларны һәм бәйрәмнәрне сәхнәгә куеп күрсәтергә халыкка. Халык белсен дип, шул борынгы безнең мәдәниятне. Менә бүген безнең сүз бара музыка буенча, җыр буенча. Мин дә шулай уйладым, бәйләргә җырларны йолалар белән, бәйрәмнәр белән. Нәрсә шул рәвештә әйтәсем килә. Традицион мәдәниятның синкретизмнан чыгып, музыка, фольклоры аның барлык күренешләрендә дә бәйле. Бөтен жанрлар белән дә безнең музыка, җыр, уен кораллар бәйле. Шуңа күрә без музыкаль этнокультура традицияларын йолаларда һәм бәйрәмнәрдә үзләрен гармонияле итеп күрсәтүче барлык фольклор жанрлары белән берлектә торгызырга кирәк дип саныйбыз. Татар традицион бәйрәм, йола бәйрәм мәдәниятның фольклор ансамбльләрендә катнашучыларны тирәнтән өйрәнү һәм иҗади фикерләү өчен татар халкының борынгы йолаларын һәм бәйрәмнәрен торгызу, шулай театральләшкән йола бәйрәм тамашаларын сәхнәләштерү рәвешендә башкарыла. Ләкин менә без хәзер түгәрәк уенда да, бүтән фестивальләрдә дә сәхнәдә күрәбез, ничек театральләшеп йолаларны, бәйрәмнәрне куялар сәхнәдә. Ул бик зур эш, ләкин Рауфа Каримовна Уразманова әйтә, яла сәхнәгә чыкса үлә дип ул. Ул аның фикере, галим фикере, без практик кешеләр, без менә фестивальләрдә эшлибез, үзебез дә фестивальләрне оештырабыз. Бөтен кеше белә инде монда торган кешеләр, безнең этномириада фестиваль хәзер генә үтте онлайн форматта. Шуның өчен без практик кешеләр булып, безгә менә борынгы йолаларны кирәк куерга сәхнәдә. Аны шулай
уже кирәк безгә күрсәтергә, ничек була ул, кешеләр күрсен. Шуңа күрә татар традицион яла бәйрәм мәдәниятын саклап калу һәм үстерүнең төп формасы татар фольклорының тамаша формалары өлкәсендә оештыру һәм сәхнәгә кую буенча актив эшчәнлек. Бәйрәмнәрне һәм сәхнә күренешләрен әзерләү барышында ансамбльдә катнашучылар татар фольклорының барлык жанрларын диярлек үзләштерә алачак. Бу йола телдән дә, җырда, инструментальда, уенда, биюда, рухида һәм мәгъди татар традицион мәдәниятның барлык күренешләрен дә аңларга һәм өйрәнергә дәвам итә. Фольклор этнографик экспедицияларда йола бәйрәм композициялары, сценарийларны өчен традицион мәдәниятның барлык жанрындагы әсәрләрне җыярга кирәк. Музыка фольклорына аеруча игътибар белән карарга кирәк. Чөнки нәкъ менә музыкаль фольклор әсәрләрендә телнең диалектик үзенчәлекләре дә, әсәрнең ритмик рәсемнәре, көйләренә һәм конкрет традициянең тавыш үзенчәлекләренә дә игътибар белән җентекләп өйрәнергә һәм эшкәртергә кирәк. Шуңа күрә музыкаль фольклорның барлык әсәрләре дә бик озак әзерләнергә тиеш. Алар оригиналга туры килсен өчен һәм фольклор ансамбльдә катнашучылар тарафыннан куелу эшләре башланганчы өйрәнергә тиеш. Менә бу рәвештә безнең мастер-классларда да сөйләштек безнең түгәрәк уены катнашучылар белән. Быел да түгәрәк уен бик матур үтә дип мин өметләнәм. Безнең опытыбыз инде бик зур. Zoom'da онлайн режимда үткәрү фестивальләрнең. Шуның өчен уйлыйм, бу да түгәрәк уен бик матур итеп үтәр. Алла бирсә, яңа коллективларны да күрәбез. Яңа музыкантларны, яңа җырлаучыларны да ишетербез. Шуның белән минем сүз тәмам. Бик зур рәхмәт сезгә, сезне күрергә бик шат идем. Тагын очрашырбыз әле бу атнада. Асрашыдны бик зур рәхмәт сезгә. Менә сез әйтеп киттегез яңа коллективлар турында. Инде минем менә берәйбер генә әйтәсем килә. Заявкаларны кабул итәбез. Кабул итеп әле бетермәдек. Бик күп заявкалар килде. Ләкин менә күп кенә катнашучылар дөрес аңлап бетермәгән дип уйлыйм мин, чөнки бу инде яңа катнашучылар ахрысы. Безнең күптән түгәрәк уенда бөтен Россия татар фольклор фестивалендә катнашып килгән коллективлар түгел һәм алар инде ничек һәм нәрсә башкарырга икәнен белмиләр. Менә Геннадий Михайлович та әйтте, төп үзләренең авылда башкарылган фольклорын бит инде җырларын башкарырга кирәк. Монда күбесе җибәрәләр һаман да шул автор җырларын. Менә күп кенә шундый заявкалар килеп иреште. Бу инде белмәгәнлектәндер дип уйлыйм мин. Моның турыда әле сөйләшүләр барыр дип уйлыйм. Безнең алдагы көннәрдә дә, лекцияларда да. Һәм инде сүзне дәвам итәсе килә. Һәм инде түгәрәк өстәлебезне йомгаклап, безнең тагын бер галимебез бар. Анарга сүз бирәм. Тәлгать Нәбиевич Галиуллин, танылган әдәбият галиме, тәнкыйтьче, язучы һәм публицист. Рәхим итегез, Тәлгать Нәбиевич, сүз сезгә. Ярый, рәхмәт. Менә мин тормыш юлымны фольклорчы булып башладым. Казан дәүләт университетын тәмамлагач, берничә ел дәвамында Саратов, Түбән Новгород өлкәләрендә экспедицияларда булдык. Мәрхүм Илбарис Надиров белән Хамид Ярми җитәкчелегендә кандидат диссертация якладым.
folklor boyunca, folklor hem Tatar poeziyası boyunca hem buna ömrümün soңгы yıllarında deyik, men de яңадан folklor öğrenip qayttım. Hem rahatlanıp şol beyitlerini, münecatlarını öğrenem. Hem şundan da buna şol hazırki zamanda halk icatının tırışın öğrenü boyunca özümçe, bilgenimçe ilişkettirge tırışam. Şular arasında şaktı işler işlendi. Allah'ı Bağa Devlet Beden Sütü'nde 16 yıl rektör olup işledim. Onlar Kazan Devlet Üniversitesi'nden qaytkaç yana fakultet aşırıga nasip buldu. Tatar tili, edebiyatı, hem tinçöş tilleri diyen. Hem hazırda şu işimni kübmedir kölemde devam etem. Akademiye, Fenler Akademisi safında şirin korespondent bulup hizmet etem. Hem de folklor sektorunda fenni hizmetkar. Mene minler seytesim gele. Şundan da mene Tatar halkının yazmışı kızıklı bit ol. Tatar halkı şundan da bik mыңlı, sağışlı, hem saf millet ol. Anın mene şol jırdan başka, anın mene yaşayışın göz aldına getirip bulmuyor. Mene indi bizni bişikte abilerimiz toka etkençe güylegen. Şundan soň ol ömürlükке küçken jırga muhabbet. Tatar kişisi işlegende de, onga soňga toka etmişli, utan kiskende de jırlый. Ol kimede idil boyunca, şulba boyunca, yılgalar boyunca yezgende de jırlый. Hem bir koşanda jırdan ayrılmay. Bu ne için? Çünkü birinciden ol tege milli üzünçeligimizdir indi. Mıň hem sağış bizning halkның. Hem ikinciden Tatar halkı bir zor yoğaltılar geçirdi. O zamanında bir halk bulgan, bilügüşçe Kuşan devleti bulgan, onları Hazer kağanatı bulgan, Kubrat Han devleti bulgan, Kazan Hanlığı devleti, hem başka devletler biz bulgan. Hem o 6. asırda o dünyada ataklı Orhon Yenisi yazmalarını kaldırgan. Onlar barda taşka çöküp yazılgan bizning yapkarımız. Şundan indi Tatar halkı şundan da mıngdan kiyden ayrılmagan. Hem eytesim kile anın bu gadeti şundan da hazırkinde de saklana. Indi bizning beyitlerimizin özününki var. Münecatlarımızın özününki var. Nämin soňgy yıllarda bir rahatlanıp beyitlerini, münecatlarını ilenem. Bundan da tege beyitlerinin her kaysının özünün yine kiyi var. Niçin şolay ol? Çünkü her beyitte anın asılında faciga yata. Faciganı kişisiz bulmayanı. Hatta mine şol tege soğuşan beyitlerde de eyti bizning 5000'den turgan atlı askarımız 1812 yılda Fransızlar bilen soğuşta katnaşkan. Hem şunda beyit çıkargan. Ol bulay dip yaza ol Fransızlarının atları tigiz jerde doluydur. Tatarının 12 tipleri Fransızını tunuydur. Lakin elbette bunda ayrıtları da var. Lakin şoluk vakitte bik matur etip etken de ol üzünün şunda katnaşkanın. Şundan kelip indi mine şol münecatlarını öğrene başlagaç bir nerseni açtım men. Birinciden münecat bizge şitten kirgen şekilde. Ol İslam dini bilen birge kelip kirgen, İslam dininin şiiri bizelişi, şiiri eytilişi. Lakin şoluk vakitte ol mine beyitler, tarihi jırlar, şekilli bizning janr bolup ketken. Niçin şolay bolup ketken? Bunda bir neçe sebep var dep oylayman men münecatlarını öğrenene. Birinciden münecatlar saf Tatar tilinde başkarıla. Hem onunla anlaşıla da çünkü bizge İslam dini Arap tilinde indirilgen. Hem anı barıtik dini ehiller, bir akıllı kişiler, okuyan kişiler ne bilgen Arap tilini. Hem indi halkka singdiriu için, indiriu için naşul Tatar tilinde matur edip etilgen münecatlar kerek bulgan. Hem münecatlar üzlerinin kiylerinde bileler, kiyler bile. Buna bir sıra otuğa. Bu münecatlar bizning Tatar kiylerimi, Allah şundan da Arap kiylerimi. Buna şunday kızıkkınay bir naşul bunda eyttiler, sintiz degen nerse, şundan da ol tege belki Arap kiyler bilen kilip kirgendir. Lakin onu millet bizning Tatar halkı onlarga da özünün kiylerini istegen. Özünün muңын kitirip kirtken. Şuna göre kaysıgana münecatını alsan da, anına kiyleri bar bir şol
үзенең көе бар һәм ул беренче чиратта. Менә мин мөнәҗәт тарихын өйрәнгән галимнәрнең китапларына күз салдым. Мәсәлән, күренекле рус этнографы, менә шул Фәрит Юсупов сөйләгән немец галиме шикелле үк, Рыбаков, Сергей Рыбаков, ул 1897 елда музыка и песни уральских мусульман татар дип яза. Ни өчен менә шул музыканы беренче чиратка чыгара? Анда чөнки мөнәҗәтләрдә беренче чиратта күрәсен музыка алып бара. Музыкадан башка мөнәҗәт онытылыр ул. Чөнки музыка ярдәм итә текстны ятларга. Менә ул беренче чиратта музыканы куя. Һәм аннан соң икенче безнең 1916 елда Шәмсетдин Культаси дигән хезмәткәр, журналист ул шунда көйле иман дигән китап чыгара. Иман бер яктан, икенче яктан шулай көйле. Менә Рыбаков та музыканы беренче чиратка куя, бу да шул көйле иман дигәндә көйне беренче чиратка куя. Шуңа күрә менә көй монда һәр чиракта мөнәҗәтне тормышка ашыру өчен, аны яшәтү өчен көйнең кирәклеге алга чыга. Һәм менә шул көйләр чын мәгънәсендә мөнәҗәтне саклап калды. Һәм әйтергә кирәк, мөнәҗәтләрнең бер үзенчәлеге бар. Аны шул чыннан да ул хәзер безнең инде бәйтләр шикелле, тарих җырлар шикелле әйттем инде, үзенә күрә бер жанр булып калды. Ләкин шул ук вакытта мөнәҗәтләрне динне кертәләр халыкка һәм искелек калдыгы дип бирәтә совет чорында аны танымаганнар. Һәм аларны шуннан юкка чыгарга тырышканнар. Ләкин мөнәҗәтне аны шул татар телендә яңгыравы һәм көйләре саклап калган. Менә 30-нчы елларда беркадәр теге бәлки ирек булгач Нурсултан Габаши мөнәҗәтләрнең беренче тупланмасын көйләре, сүзләр белән җыеп алып әзерләгән бер бик әйбәт кенә китап. Ләкин бу китап менә Геннадий Макаров белән инде аны һаман да шуның чыкканы юк, һаман да ул архивны бизәп торуын дәвам итә. Бу нәрсә турында сөйли. Беренчедән безнең теге шуннан да халкыбыз, композиторларыбыз мөнәҗәтне онытмаганнар, аны сакларга тырышканнар һәм чын мәгънәсендә ул безнең чын мәгънәсендә үзебезнең жанрыбыз. Һәм шунарга өстәп әйтәсе килә, бездә шул җырчыларга игътибар бик зур. Татар милләтендә менә ул түгәрәк уенда шуны шул турыда күрсәтә. Мәсәлән, әйтик, менә көнләшеп әйтүем түгел, безнең Әлфия Авзалова, Рашид Вагапов, Илһам Шакиров шикелле берәр язучыны Тукайдан башка яшен күтәреп бар йөргәннәр бармы? Юк. Чөнки җыр халыкның ул күңелендә яши. Уларның йөрәгендә яши, һәм аны сызып ташлап булмый. Шуңа күрә безнең җырчыларыбыз да язучыларга караганда, сүз осталарына караганда, башка һөнәр ияләренә караганда һәр вакытта да алгы нәүбәттә йөри һәм абруйда йөри. Бу әйттем тагын бер тапкыр көнләшеп әйтүем түгел. Аннан соң кызык кына бер әйбер. Мәсәлән, ислам динен татар халкы 922 елда Булгарстанда рәсми рәвештә кабул итә. Шуннан соң инде безнең бит татар халкының электән дә үзенең дине булган. Ул Тәңре. Тәңре динебез булган, ул әлбәттә чын мәгънәсендә калыплашып, үзенең фәлсәфәсен, үзенең педагогик алымнарын, халыкка сеңдерү юлларын эшләп бетермәгән. Ләкин халык бер кайчанда Тәңредән баш тартмаган. Ни өчен? Чөнки Алла белән Тәңре безнең бик күп җырларыбызда, бик күп әдәби әсәрләребездә саклана. Менә мәсәлән бер бәйттә булай әйтелә. Рамазан айы безгә Тәңренең зур бүләге. Укы намаз, тот ураза, ул оҗмах терәге. Ул бит оҗмах терәге ди. Нәрсә дигән сүз бу? Димәк, бер яктан Тәңре, икенче яктан менә ислам диненең төп таләпләре монда. Намаз укы, тот ураза ди, оҗмахка керерсең ди. Шуңа күрә бер кайчанда менә шул Тәңредән, ягъни татар халкы үзенең үткәненнән баш тартмады. Ул безнең поэзиягә килеп керде. Мәсәлән, Гази Нурмурат, Тукай бүләге лауреаты, үзенең бер Сусанин дигән шигырендә "Чу
ufukta Tengri kızı, tılımların tarattı diye. Yani mine şul Tengri'ge bir kişi müracaat etti bizim şairlerimiz de, bizim yazıçlarımız Tengri'ye müracaat etti. Yani Allah bilen birge şul yanaşa koyup, onların bir koyşanda çekiştirmişe, Tatar halkı üzerinin şul üz imanını saklap, dinini tutup yaşayın devam eder. Elbette bir köp şeyler bulur folklor turunda. Mana şol men ne için folklorçı bulup başladım diyeyim. Çünkü edebiyatının, aytik şiiriyatının hem bütün edebiyatının başı folklorda. Halk jırlarından başka, halkның tarihi jırlarından, yıla jırlarından başka bizim poeziyamız bulmaz idi. Aytik bizning eng biringi tevge isteligimiz Kılgali'nin Kıssa Yusuf poeması, ol şunun arasında halk icadına dayanıp, Orhun Yenisi yazmalarına dayanıp yazılgan edebiyat. Hem hazırki edebiyatımızda, bizim poeziyamızda, şunun arasında halk icadına dayanıp, üsügün hem yaşayın devam eder. Soңғы sözüm itip ne seçen kele. Şundan da bir zor rahmet mine bu uçuraşımı iştiruşlarga. Birinciden mine bir-birimizin tınladık. Her suçlar köpten görüşken yok idi, uçuraşkan yok idi. Ondan soň alып baruşçularda Gennadiy Makarov da bizden bir hürmet etebіз, ol halk muzikasına berilgen, anı propagandalığı boyunca bir zor iş alıp bara. Hem bizning sektorda şol Medeniyet Ministrinin folklor sektorda bir zor iş alıp bara. Sizge uyuşturuluşuga bir zor rahmet. Gelecekte de şonday motor işaraşolar bolsun diyen rahmetim bilen bitirem sözümni. Talgat Nabiyevich, bek zo'r rahmat sizga. Bek qiziqli bo'ldi. Ham endi aytib ketasim kelaydi. Mana bunda bir so'rov berganlar bizga chatda. Gennadiy Mixailovich, sizga bo'larmikan endi u so'rov muzika bilgishi bo'laroq, balki Alsur Rashidovna aytar. Bunda yozganlar: Хотелось бы узнать, как расшифровывать записи этнографических экспедиций. Bu endi ko'p uchraqda muzikant bo'lmasang og'irroqdir ishlarga. Gennadiy Mixailovich, siz bundamikan? Так, eshitilmay, tovushig'iz bozmagan. Ул, по-моему, Аманда. Munda. Bunun için dostlar, en birinci fikir şunday. Eğer de biz özümüzün bizning yılaların, bayramların, icatın yaratta biz iken ihlastan, onu nişik de kıyağıza köçürüp bulur. Şiir boyunca da, yayışı siylevlerin turunda da, indi muzikası boyunca elbette bunda muzikantlarga müracaat etip bulur. Şulay da eğer de bizning her birimizning dostlar o'zimizning shaxsiy folklor arxivimiz bo'lsa, mana bu endi высший пилотаж deb ataladi. Her bir folklor yetakchisi o'zining tubagindagi neydigina bo'lsa da isteliklermi, burungi jurlarmi, yılalar, beyit münacetlermi barısında yazıp alırga tırışıgızçı. Onu yangadan расшифровка yasab bulur, yangadan yazıp bulmasındı. Çünkü gün sayın kitabaralar bizning ulug'larimiz. Şuna göre men rahmet aytar edim şu kişilerge, qaysilari endi mana shunday folklor yazmaları, şeyler özleri için ya ise andi folklor etik fondları özlerinin de var iken, onlar şun mağnada malatsı deb aytırdım. Şuna göre buna bu başlangıçını devam ettikçe her birimizde hazır texnika mümkünlikleri var. Yazıp alık, onları ökünüşke kalmasın. Umuşlar. Ne şu?
ключицы бу. Иде сыра. Ишетәсеңме, Геннадий? Ишетәсеңме мине? Иште иде сине ключиге да. Bir сұрауым бар иде. Менә безнең наданлыгым өчен гафу итәрсең инде шул булса. Безнең пентатоника дигән төшенчә бар. Хәзер ул безнең музыкада сакланамы, юкмы, ул нәрсә ул пентатоника? Ишетелми, тавышыгыз ишетелми, звук отключенный. Anladım, bek zor rahmet. Ишетми бет. Anladım, Barsın'da bek zor rahmet. Barsın'da anladım Gennady, bek zor Вакыт rahmet. чыкты шуңадыр инде. Ярар, сау булыгыз, Захар. Все, выключаем. Сау булыгыз. Подожди. Вот сейчас, по-моему, появилась. Ишетеләме мин? Менә мин хәзер кер алдым. Әз генә техник неполадкалар булды. Связь югалып китте. Инде түгәрәк стәлебезне тәмамлыйбыз. Барча галимнәргә дә зур рәхмәтләребезне белдерәсе килә бүгенге түгәрәк стәлдә безнең белән булганыгыз өчен. Һәм инде әйтеп китәсем килә, иртәгә программа безнең нинди, һәм инде WhatsApp'та сезгә барлык информацияны җибәрербез. Алдан ук таныштырып китәм, иртәгә безнең уку көнебез башлана сәгать 10-нан. Булачак беренче лекция безнең Геннадий Михайловичның һәм Эрик Марковскийның инструменталь традиция буенча. Аннары булачак сәгать 11-дә Сарварова Лилия Илдусовнаның лекциясе, бу инде татар фольклор ансамбльләренең эшчәнлеге буенча булачак, репертуар сайлау һәм эш алымнары. Монда да күп кешегә булырга кирәк. Потише. Һәм инде сәгать 1-дә һәм сәгать 2-дә тагын 2 лекциябыз бар. Безнең сәгать 1-дә булачак минем лекциям, бәйтләр, мөнәҗәтләргә багышланган, ничек аларны башкарырга. Һәм инде сәгать 4-тә безнең була Галимова Эльмира Рифкатовнаның лекциясе, сәхнәләштерелгән йолаларның музыкаль бизәлеше. Шулай итеп, хөрмәтле коллегалар, коллектив җитәкчеләребез, инде бүгенге түгәрәк стәлебезне тәмамлыйбыз. Барчагызга да зур рәхмәт. Һәм инде чатны хәзер тиз генә карап алам. Сораулар юк. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Тагын күрешербез. Сау булыгыз.